Бу авылны халкым минем тапшыруы танытты. Алар моңа рәхмәтле иде. Шуңа күрә фестиваль нәкъ менә бу тапшыру исемен алды да. Бу 10 ел буена бу халкым минем фестивале шундый халыкны берләштерде. Хәтта Гали авылын уятып җибәрде. Яшьләр күп катнаштылар, күп төбәкләрдән катнаштылар. Безнең Гали авылын бөтен Россиядә генә түгел, бөтен дөньяда да белә башладылар. Минем рәсихым шулай күтәрде инде безнең авылны. Үзе безнең белән булмаса да, җаны кел безнең белән бергә, без аны мәңге онытмыйк инде. Ул безнең Гали авылын йокыдан уятканы. Һәм менә инде Гали авылыбыз хәзер аңардан башка бөтенләй моңсуланып калды. Рәсихның урыны инде җәннәттә булсын. Кылган изгелекләр үзенә әҗер саваплар булып, рухи ризык булып үзенә җитешсен. Халкым минем фестивале бик күп талантлар ачты. Шыланга бикләнгән гармуннар кабат уянды, яшьләр кулына күчте. Күңел халаты бирде инде. Без моны организовать иткән вакытта олай уйнаганда юк иде, беркем белән дә очрашмыйдык та, җыелдык бер 7-8 гармунчы. Шулай организация иттек, кем каян гармун тапты, шуннан соң бергәләп уйнап китеп бардык. Халкым минем фестивале безне сәхнәгә мендерде. Баянда җырлый торган егетләр барлыкка килде. Җырлыйбыз, спектакльләрдә катнаша башладык. Һәм киләчәктә дә шулай булыр дип ышанып калабыз. Халкым минем фестивале